Yazmışlar mаңгайга yazılgan bolsa da, бәхетнең үреләре чакырып турса да. Белмибез, алда ни көтәсен, сындырып сынаган сынаулар үтәсен. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым, изгелек, Я Раббым, яхшылык, очрасын юлымда. Без Ходай кулында. Дигез, сіз бүгін кішкене қызны янгыннан құтқардыңыз. Сіз бүгінгі күннің геройы? Мен өзімні енді герой деп санамас едім. Чөнки біз бір қызны құтқардық, ләкин қалған исән қалушылар турында әлегә мәгълүмат юк. Тәкъдиргә ни язган, беләдер бер Аллам. Бәхетләр өелеп, көтсеннәр гел алда. Фәрештә канатын җәйсен юлыбызга, гамәленең яхшысы килсен алдыбызга. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым, изгелек, Я Раббым, яхшылык, очрасын юлымда. Без Ходай кулында. Yazmışlar маңгайга yazılgan bolsa da, бәхетнең үреләре чакырып турса да. Белмибез, алда ни көтәсен,